Мин шәхсән үзем дә үз фикеремне әйтмәдем. Татар телен саклап калуда шушы митингларда катнашмадым. Әмма дә ләкин мин бөтен Россия буйлап үз эшемне татар халкының пропаганда эшен алып баручыларның берсе мин дип уйлыйм, чөнки үзебезнең этик җырларны, биюләрне, гореф-гадәтләрне көндә бөтен Россия нинди шәһәре булмасын, тамашачылар белән аралашкан артист һәм шуңа күрә мин шушы эштән читтә дип берничек тә үземне уйлыйм, хәтта киресенчә мин моны алып барам дип уйлыйм. Акыл суара